Безнең әниебез 45 яшендә дөнья куйды. Ул аны исән вакытында шул хәтле ярата иде, мин аңа исем китеп карап тора идем. Бу ярату гади генә ярату түгел иде. Ул аңа ниндидер бер сихри могҗизаи күзләр белән карап ярата иде. Кечкенә Мөдәррис моны бик нык сизә иде инде, әлбәттә. Үзем шундый яратканнарым барыбызның тагын. Менә 11 яшьлек сабыйның шул вакытта анасын югалтуын, ничекләр авыр кичерүен мин үз күзләрем белән күреп, үз җаным аша үткәргән апасы инде. Йөрәгемне үбәр идем, күренми шул йөрәк. Аю йөрәк, серле йөрәк, яши тирәндәрәк. Йөрәгемне үбәр идем, күренми шул йөрәк. Аю йөрәк, серле йөрәк, яши тирәндәрәк. Мөдәррис Әгъләмовның иҗатында берничә тема аерылып чыга. Ул әнкәйләр темасы, ул үзенең туган ягына багышлап язылган шигырьләре һәм, әлбәттә, иң төбе, ул халык язмышы. Мөдәррис Әгъләмовның татар поэзиясендәге урынын Зөлфәт ике сүз белән әйтә, нәни гигант дип атый ул аны. Һәм Мөдәррис Әгъләмов нәни генә иңнәрендә татар поэзиясен киләчәккә алып баручы гигант шагыйрь булып калыр. Без аңа һичшиксез ышанабыз. Вафатына кала, бер ун көн кала, мин аның нан Мөдәррис абыйдан интервью алдым. Шул вакытта ул минем бер соравыма мондый җавап бирде. Шагыйрьнең ак максаты булырга тиеш, диде. Шагыйрьнең ак максаты дигәндә ул менә шул халык өчен, татар милләте өчен җанып-танып эшләүче шагыйрьләр турында сүз алып барды. Һәм ул менә шушындый шагыйрьләрнең берсе иде, Мөдәррис абый. Мөдәррис Әгъләмовны гадәттә икенче Тукай дип атыйлар иде. Минем шагыйрь буларак, бәлки, болай дип әйтергә дә хакым бардыр. Мөдәррис Әгъләмов икенче Тукай түгел иде. Ул үз заманының мөдәррисе иде. Укытучысы иде, пәйгамбәре иде.